Кеше гомере шул кадәр кыска икән. Туган ел һәм көн саныннан үлеп киткән көнгә кадәр бер кыска гына сызык кала. Адам баласы мәңгелек дөньяга китә. Якты дөньяда калучы якын кешеләренә төзәлмәслек яра булып сагыш һәм әрнү хисе калдыра. Бер ел элек, 21 октябрь көнне, Екатеринбург шәһәрендә гомер кичергән яраткан килендәшем, җиңгәбез Күзәева Сайрә Саяровна да безнең белән мәңгелеккә хушлашты. Бүген без гаиләсе Равил абыебызга, балалары Рима һәм Даниска гаиләләре белән, кода-кодагыйларыбызга исәнлек, саулык, түземлек, сабырлык теләп, кадерле кешебез истәлегенә хәтер хаты язабыз, дип язганнар килендәше Алсу Софиулловна, энесе Фәнис, тормыш иптәше Гөлшат, балалары Мәрьям һәм Кәрим Күзәевлар, сеңлесе Фәния, тормыш иптәше Мансур, балалары Илнара һәм Илнур Ибрагимовлар. Яңа Терешка, Новоспасская бистәсеннән килгән әлеге хатны чәчми-түкми укып китәм. Кеше китә, җыры кала диләр. Җыры дигәннәре кеше башкарган эшләр, яхшылыгы, яманлыгыдыр инде аның. Яхшы кешеләрне торып искә алабыз. Яман булганнары исә китүенә үк онытыла. Безнең Сайрә апабыз гомердә онытылмаячак. Ул улы җанлы, киң күңелле кеше иде. Арабызда күп чакрымнар булса да, әлеге ераклык һич кенә дә тойылмады. Абыебыз белән еш кына кунакка кайтып, хәлләреннән килгәнчә ярдәм итеп, шалтыратып хәлләр белешеп, бер бәйрәмне дә котларга онытмыйча яшәде ул. Аның ягымлы тавышы күңелләргә сихәт, җаннарга наз исте иде. Абыебызның ярты җаны ышанычлы өмете булды. Үзенең балалары өчен таң калырдай ягымлы һәм җанын да кызганмаган әни иде. Аның хакында үткән заманда сөйләргә дә тел борылмый. Әмма язмыштан узмышлар юк шул. Ул киткәч, якыннары ансыз яшәргә өйрәнергә тырыштылар. Ни кадәр генә авыр булса да, барыбер сәгать уклары туктамый. Дөнья мәшәкате алыга карап атларга инде. Абыебыз, без дә бүген сиңа Сайрә апабызны искә алып, олы түземлек телибез. Сабырлык пигамбәрләргә хас булган. Сиңа да бу сыйфатны үзеңдә табып, аклап чыгарга язсын. Авыр чакларыңда, туган якларда туганнарың барын онытмыйча, һәр вакыт көтүебезне белеп яшә. Күңелең тулган чакта безгә шалтырат, шатлыгың булганда безгә хәбәр ит. Без синең белән борчылып, синең белән бергә сөенербез. Бездән киткәннәрне сагынабыз, искә алып исән чакларын. Әйткән сүзләреннән нидер эзләп, сүтәбез без хәтер йомгагын. Күз алдына һаман китерәбез бергә үткән матур көннәрне, тик йөрәкләр сыкрап, сызлап куя, кайтарып ла булмый үткәнне. Ачуланган чаклар онытыла, яхшылыкны искә алабыз. Күз алдыннан бөтен тормыш үтә, тик җавапсыз гына калабыз. Бакыйлыкка бездән киткәннәрне тик сагынып яшәргә кала. Ничек кенә йөрәк чыдаса да, күзләрдән барыбер яшь тама. Нишләтәсең, Ходай шулай биргән, кунак итеп кенә бу җиргә. Тормышларның кадерләрен белик, киткәч кайтып булмый шул җиргә. Мәрхүмә милләттәшебез Сайрә Саяр кызының ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Алдагы җырда аның истәлегенә дуга булып яңгырасын. Başında ziraatqa qaytqan sayın tuqayman. O'tganlarini isga olib siylashaman, tanglayman.
Qaytdım әлі халіңіздің ишек Әйдәгіз қайтмайсызмы Киттілер де ұнаттылар деп рәнжіплер ятмайсызмы Qaytdım әлі халіңіздің ишек Әйдәгіз қайтмайсызмы Киттілер де ұнаттылар деп рәнжіптілер ятмайсызмы Әйтші әнем көрінемі туғаннар ауылдашылар Онда нешекілер яшилер изгелер ялғышқандар Qaytdım әлі халіңіздің ишек Әйдәгіз қайтмайсызмы Киттілер де ұнаттылар деп рәнжіплер ятмайсызмы Sağ bul Allah'ım Ғазиз әнем туғаннар дус ишләрем Тыныч йоқлағыз барашыламай эшләрем күп китәме Qaytdım әлі халіңіздің ишек Әйдәгіз қайтмайсызмы Киттілер де ұнаттылар деп рәнжіплер ятмайсызмы Qaytdım әлі халіңіздің ишек Әйдәгіз қайтмайсызмы Киттілер де ұнаттылар деп рәнжіплер ятмайсызмы Киттілер де ұнаттылар деп рәнжіплер ятмайсызмы Рәнжіплер ятмайсызмы Рәнжіплер ятмайсызмы